Эстафетасын үзебезнең Саба районында кабул итәребезгә бик шат бүгенге көндә. Менә һава шартлары бик матур. Без горурланабыз шушы республикабызда яшәвебез белән, шушы районыбызда яшәвебез белән. Һәм менә шушы импровизацион монда герблар ябыштырылган шушы герб, безнең Саба районы гербы шушы флагта бүген барлыкка килгәнгә булачагына без бик шатбыз. Инде флаг белгәнебезчә Россия Федерациясының бүтән округларында булып чыкты, 8 округында да хәзер менә бара эстафета Татарстан Республикасы буенча һәм бүген 8 август физкультурачылар көнендә безнең шушы флагыбыз, республикабызның 100 еллыгы флагы үзебезнең районда кабул итүебезгә, егетләр, сезне флагны саклаучыларны, флагны без бик шатбыз күрергә. Инде безнең чараларда хәзер флаг белән катнашып, инде гербны шушында ябыштырып, инде алга таба да Саба районы гербы белән бу флаг үзенең сәяхәтен дәвам итәчәк һәм ахырдан безнең республикабызның милли библиотекасында үзенә урын табачак. Инде алдагы тормышларыбыз матур булсын һәм республикабызның алдагы түгәрәк даталарында шушылай матур итеп каршы алырга язсын, дөньяларыбыз имин тыныч булсын. Рәхмәт сезгә, эстафетаны кабул итәргә.